мында? Кем качкан анда инде писи ул? Писи той, бу пират. Бу бәләкәй пират. Бу бит бәләкәй пират түгел, бу апа пират. Бер бәләкәй пират мында төшеп килә. Төште. Курчак düştü. Hazır ikinci kurçak düşe. Düştü. Mındağı oyunçuklar. Biz hazır qımda oynayız. Нәрсә белән oynayız kızım? Папака. Нәрсә икән ул папака? Машина белән oynayız. Әйдә. Тагын. Арбасы төшкән монсының. Бәлки син аңа кым тутырырсың? Көрәк белән. Көрәк белән кым тутырып кара әле. Менә куйдың. Молодец. Афәрин. Менә хәзер әйбәт булды. Нәрсә бар анда? Менә көрәк. Әйдә көрәк белән кым тутырабызмы? Әйдә тутыр инде. Су сибә торган лейканың өсте төшкән. Нәрсә кызым? Әйдә кымнан башны ясап карыйбыз менә буның белән. Анары ватыла бит алгач. Әйдә алып карыйбыз, алып буламы? Ул алынмый икән, ул ябышкан. Ябышкан. Ма. Сол. Кирпе ясыйбыз хәзер. Менә монда алып килерсең, яме? Тигезлисеңме? Хәзер суққалап кара әле әзрәк көрәк белән. Хәзер ашабыз. Менә нинди кирпе килеп чыккан. Шым кирпегә охшаганмы? Бу нәрсә? Кирпегә ширәм. Бу мәммәм. Бу кемгә? Апа. Апага. Мә апасы сиңа Әминә мәммәм пешерде. Мә. Юк. Тәмле микән кабып кара әле. Рәхмәт әйтеп әйт инде. Рәхмәт, сеңлем, бик тәмле булган. Менә Әминә тагын сиңа пешергән. Әминә нәрсә пешердең, кызым? Соy. Коймакмы әллә? Коймак. Өстә түкмиләр бит инде коймакны. Рәхмәт, сеңлем, бик тәмле булган. Рәхмәт, сеңлем, бик тәмле булган. Әйдә кирпегә алма кирәк хәзер. Менә Әминә сиңа тагын пешерде аша. Нәрсә пешердең бу юлы, кызым? Коймак. Кап. Нәрсә ул кап? Мәммәм. Коймак пешергән. Ярар, тәмле булдымы? Менә бу лейканың борына төшкән. Яшәгән ди булган ди 3 туңгыз баласы. Ниф-ниф, наф-наф һәм нуф-нуф. Ана, берсе кунакка килгән. Алар өчесе 3 төрле үй ясаганнар.
Bir günne alarның үйі янына бүре қонаққа келген. Anası kirpiçli. Bu kirpiç iyi mi ne? Қайда саламнан ясалғаны? Міне, әйдә бір әрігіз ниф-ниф болығыз алайсың. Ну, ярар алайса. Яшәгән ди 2 дуңгыз баласы. Алар bir көнне үй салганнар. Алар икесе дә кирпичтән үй салганнар икән. Монда 2 кирпич генә бар бит. Шуннан соң буларга кунакка килгән икән бүре. Усал бүре. Һәм ул звонокка баса икән. Дин-дин, дин-дин, дин-дин. Ашыгыз, ашыгыз. Yok açmayayım. Siz beni aşırırsınız. Ашыгыз, мин әйбәт бүре. Evet değil. Мин бик яхшы бүре. Мин бик изге күңелле. Yok. Ашыгыз инде. Мин бит кунакка килдем, минем тамагым ачты. Шуннан соң бүре килгән. Звонокка баскан, кыңгырауга ачмаганнар. Юмалап караган, ашыгыз әле, мин бик әйбәт бүре, ашыгыз дип. Аңа барыбер ишек ачмаганнар. Шуннан соң бүре китеп барган. Ике бәләкәй дуңгыз баласы бик рәхәтләнеп һәм бик озак итеп дус тату яшәгәннәр. Шуның белән әкият тә тәмам. Yögrem ciyam, şileke salıp koyam. Şilegim sizden dolar, deveniyim şad bular. Böleke, böleke, şilek şiyam şileke. Böleke, böleke, şilek şiyam şileke. Bizni